Ринат әйтте бит әле икенче курска. Мин дә нәкъ шулай ук иң әйбәт талантлы артистларны сразу икенче курска алалар. Әйме Ринат? Кул чаптык балалар әйбәт. Шуңа күрә мин дә 15 яшымда, ул вакытта 8нче классны тәмамлап, сразу мине ул вакытта бит җәмәгать укытучылар ни әйтсә шулай була. Әтиәниләр ни әйтсә шулай була. Хәзер генә ул балалар мин-минник көчле, әллә кемнек свобода выбора диләр инде балаларга. Ул вакытта менә ни әйтсәләр шулай була торган иде. Шуңа күрә мине матур иттереп кенә театр училищесына кертеп тә куйдылар. Инҗазгамны шул булдымы сорау? Әйе, шул сорау ни өчен моны бирдем балалар? Чөнки без көн саен очрашып тора торган үзебезгә якын кешеләрнең тормышлары турында кызыксынырга яратабыз. Менә Чулпан апагызның карагыз, 15 яшеннән театр дөньясына барып кергән укытучы икәнлеген белдегез. 2нче елга 30 ел менә була. Субханалла, 30 ел гына. Инде безнең вакыт дигән әйтер бар, вакыт чикләнгән. Безнең